Хөрмәтле Эдуард Әнвәрович, кулаткылылар, газиз милләттәшләр! Бүген татарның сөекле, бик уңган, булган улы Эдуард Әнвәр улының туган көне. Без Бөтендөнья татар конгрессында бу бөек шәхеснең туган көнен билгеләп үтүне үзебезнең бурычыбыз дип саныйбыз, чөнки э, андый шәхесләр бик сирәк. Бөтен булган тормышын, үзенең булган мөлкәтен, үзенең э, гомер э, буена туплап килгән асыл сыйфатларын халкыбызга, милләтебезгә хезмәт итүгә куйган шәхесләр. Алар безгә бик кадерле, бик якын. Шөкер, халкыбыз яңа гасырда, яңа тарихта үзенең э, бик ерак гасырлардан килгән асыл сыйфатларын яңадан торгызып бара. Менә шушы э, эшләрне башкаруда башлап йөрүчеләр, алдан әйдәп баручылар сафында Эдуард Әнвәр улын атар идем. Ул инде менә ничә еллар Бөтендөнья татар конгрессында Татарстан белән бергә, чит төбәкләрдәге милләттәшләребезнең бик уңган егетләре-кызлары белән бергә кулга-кул тотышып татар дөньясын коралар. Бу безгә, әлбәттә, бик зур горурлык хисләре тудыра. Без киләчәктә дә шундый бердәмлек күрсәтсәк, киләчәктә дә шулай халкыбызга хезмәт итүне тормышыбызның мәгънәсе итеп карасак, ул киләчәктә безнең уңышларыбыз тагын да зуррак булыр. Татарстан Эдуард Әнвәрович кебек уллары белән горурлана һәм без киләчәктә дә шулай бергә булып, бердәм булып, Әле бик матур тормышны корып яшәрбез дип уйлыйм. Киләчәктә очрашулар насыйп булсын. Быел безнең алдыбызда торган иң зур бурычларның берсе Иске Кулатка җирендә бөтен Россия авыл сабан туен уздыру. Анда Ульян өлкәсенең губернаторы белән Татарстанның президентының катнашуы көтелүе бу чараны тагын да киңәйтә, аны зур масштаблы чарага әйләндерә. Ә инде шушы чараны башкарып чыгу, ул безнең барыбызның да уртак бурычыбыз өстебезгә төшә. Ә беренче чиратта Эдуард Әнвәр улының аның теләге белән эшләнә торган эшләр болар. Бу зур чараны уздыруны үз өстенә алган Эдуард Әнвәр улы өчен, әлбәттә, бу бик зур җаваплылык һәм бик күркәм вазыйфа. Халкыбызга хезмәт итү шулай дәвам итә. Ә инде Иске Кулатка районында яшәүче милләттәшләребез, ул татар милләтенең бер асыл бер йөзек кашы булып милләт тормышына кереп кала. Әлбәттә, бу вакыйга ул шушы төбәк өчен генә түгел, ил, дөнья, татар дөньясы өчен дә бик күркәм эшләрнең берсе булачак. Сезгә киләчәктә уңышлар телибез. Эдуард Әнвәровичка Ходай исәнлек, саулык бирсен һәм, әлбәттә, аны үз халкыннан аерылмыйча, үз халкы белән бергә булуын гына телисе кала. Бергә булыйк, бердәм булыйк.